Чираттагы матур кытлау хатын без бүген Тольятти шәһәренә юлларбыз. Үзенең матур 60 яшьлек юбилеен кадерле якташыбыз Хамзин Дамир Камил улы каршылый. Аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан әнисе Акиля Сафовна, тормыш иптәше Зәйтүнә, балалары Эльмира, Венера, Динара гаиләләре белән кытлыйлар. Картайып җиткән көнемдә олы терәгем булыр дип тәрбияләгән балам да гомер күзләренә керә. Ул инде күптән үзе дә бабай. Шөкер, тормышы тулы. Безгә дә гел ярдәм итеп яши ала. Балакаем, ихластан сине юбилеең белән кытлыйм. Бар кылган изгелекләрең өчен сиңа да, киленебезгә дә олы рәхмәт әйтәм. Һәм соң сулышыма кадәр янәшәмдә булуыгызны өметләнеп калам. Ә инде мин сезне үземнең хәер догамнан калдырмам Алла бирсә. Кадерле тормыш иптәшем, бер-беребезне яшьтән эзләп табып, кушылганбыз тигез пар булып. Яшисең син ярты җаным һәр чак, ышанычлы, назлы яр булып. Яшьлек калган, истәлекләр калган, яза-яза тулган көндәлек. Кайсы елның, кайсы көне генә түгел микән сагынып сөйләрлек. Бу тормышның озын юлларыннан атладың да һаман атладың. Кеше дигән, булдыклы ир дигән исемеңне горур сакладың. Яшигәле, якты дөньяларда Ходай биргән парлы тормышны. Ылгайган сайын иңне иңгә куеп, бергә бүлеп шатлык, сагышны. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче тиебез. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Горурланып сыкланабыз әти. Син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике шәшкә безнең йөрәктә. Шиксез бәхет, шатлык бирә безгә, балам диеп сөеп әйтүең. Сиңа охшап үрнәк алып яшибез. Biz yaratабыз сине тиебез. Бер кайчан да картаймасаң иде, моңсулатма якты күңелең. Без телибез бүгеннең уңышын, хөрмәтен киләчәк гомернең. Кытлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәр чак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Безнең өчен син һәр вакыт үрнәк, безнең өчен син һәр вакыт кирәк. Кадерле Дамир Камилевич, әниегез, яраткан хатыныгыз һәм бала оныкларыгыз сайлаган җыр безнең тапшыруда яңгырый. Бәхетле булыгыз. Чәчләргә узганнар бәс булып сарсада, буыннар кайчакта арсада, талсада, һәр вакыт яшь булып калыр күк бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразна салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразна салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Әй, узды бездән дә бу яшьлек дисәк тә, моңланып кай вакыт башларны исәк тә, һәр вакыт мугҗиза көтәр күк бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразна салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразна салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гел сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.
Тәккә утыртып, оныклары сөйсәктә, күңелнең бар назын аларга бирсәктә, картаю белмәс күк бер кайчан бу йөрәк гомеренең көзенә иртәрәк димәк. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гөл сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Үткәннәр маңгайга буразына салса да, яшьлекләр еракта, офыкта калса да, гөл сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел. Гөл сөеп, сөелеп яшәсен бу күңел, бәхетле булырга бер кайчан соң түгел.